Амандыкта Сергей Николаев. Өскәберге яһатсаттыгы Его друзья, Карателова. Дәһәшәккә Чокуска тохтага көстәкүне Эвереста. Бу каберге тапсырды кайда. Көяк бундуктан каңалас капсага жета өлөкшәй бөтүрө. Вона сеттон 5 килога борон сабедален салтустан бирабы Алла. Александр Несторояп чора. Чы, ой баһменеп кебәйе эгерларлары. Стас Дешковскай кежин чымба белемлерелер. Александр Несторояп вона кебәйе мөҗәдәттән спорт мастера каңалас капсаган сүп бахла. Төттөн китен абсолютая ой баһменеп. Балаган игары чепаксары коракка хүт багыстой төттөла антойто спортасын алды көндөргән пастыгонларын абсолютный чемпионы. Капсыны көлдә Российская Федерация колтыстыгы спорт мастера Егор Друзьянов чырапчы.